Сәлам достар, мин Василә. Бу Бишле шоу һәм без башлыйбыз. Бүген бездә кунакта журналист, җәмәгать эшлеклесе, Тәртип радиосының башкарма продюсеры Сәйит Гыймадиев. Айваз Садыров һәм беренче сыйныф укучысы Сәйит Гыймадиев. Айваз, сәлам. Сәлам, Василә. Хәзер менә без сине нәкъ мәктәп программасы буенча сынап караячакбыз. Айваз, хәтерлисеңме мәктәптә соңгы тапкыр качан булганыңны? Менә бүген син чын мәктәптә, мәктәп партасы артында. Хәтта алмашай киме белән килдең шулай бит? Мин инде фантомный хәтер бар бит инде. Чөнки әлдә хәтерлим. Без мәктәпкә икенче ай киме килмәгәндә монда таш артына эләгә торган сугуларны шуңа күрә мин моны хәтерләп икенче ай киме алып килдем. Мәктәптә булдым мин. Кайчан булдым икән мәктәптә? Педкөллияттә күптән түгел булдым, чөнки анда булды безнең КВН, Шаяннар һәм тапкырлык клубы. Ә менә мәктәптә байтак булганым юк икән инде. Шуңа күрә бу бина миңа тансык, шушы мәктәп диварлары минем өчен сагынып көтеп алынган атмосфера. Әйе, менә бүген без синең нәкъ үзеңнең мәктәптә укыган вакыттагы белемнәреңнең никадәр саклануын тикшерәчәкбез һәм инде уенның шартлары белән дә таныштырып китә. Бүген биредә Айваз Садыров һәм 1нче сыйныфтан алып 6нчы сыйныфка кадәр мәктәп укучылары көч сынаша. Аларның һәрберсенә дә бер төрле сорау бирелә. Сорау биргәннән соң билгеле бер вакыт эчендә икесе дә дөрес итеп җавап бирергә тиеш. Нәтиҗәдә кем җиңәр, анысын карарбыз. Сәйит, синең математика белән дуслыклар ничек? Сөйләп китә бит. Математика белән бик әйбәт. Математикадан миндә әле генә 5 алдың математикада. Айваз, күрәсеңме син отличник белән көч сынашасың? Мин магистр белән монда көч сынашам. Монда академик, математика академике. Хәзер карыйбыз иде, Айваз абый белә микән, юк микән. Син менә бу дәфтәр битенә язылганнарны әйбәтләп укы һәм шушы биремне эшләгәнме? Аның мисалында күрсәт. Ярар. Ручка белән шунда сез. Сәйит безнең директор малай түгелме? Безнең директор малайларны гадәттә алдан биремне биреп куялар иде. Менә шуның бишлеге укып чыккан. Син директор малай түгелме, Сәйит? Юк. Әйбәт. Алайса безнең көчләр тигез. Айваз, ә син директор малай идең? Юк, менә директор малайларны мин генә түгел, гомумән бөтен мәктәптә укучыларның ачуларында чыга торган булгандыр инде. Директор малайлары, кызлары, алар нигезе бер айрым привилегиягә ия булганнар иде мәктәптә. Яисә, менә шушы директорга туган тиешле берәр кеше булса, бу директордан тора инде, әлбәттә. Безнең директор андай түгел. Юк, кая сезне кандай түгел. Бөтен мәктәпләрдә шундый, безнең андай түгел. Менә шуңа күрә безнең элек-электән теге директор балаларына ачу чыга торган иде инде. Так, эшлибез монда. Син мине махсус сөйләштерәсең, име? Әйе, мин сине махсус сөйләштерәм. Калган тиешле урыннарга тиешле саннарны куеп дәвам итәргә кирәк. Мисал бирелгән, мисал буенча. Бирелгән вакыт чыкты һәм без җавапларны тикшерәбез. Сәйитнең барысы да дөрес. Ул дөрес итеп язган. Синеке ничек, Айваз? Карыйк әле. Ну, әгәр дә дөресен карасагыз, менә бу вариантны карагыз һәм шушы вариантны карагыз. Ләкин бу вариантта дөрес. Әйе. Монда менә беренче мисалында конкрет күрсәтелгән ике санның кушылмасы. 3-кә 1-не кушкач 4 була, шулаймы? Һәм әлбәттә ки тигез, шуны тигезләп куйсак, 1-гә 3-не кушкач, шулай ук 4 килеп чыга. Беренче мисалда менә күрсәтелмәгән иде күпме чыгачагы. Ягъни мәсәлән, мин менә бу ахыр чиктә 2 санның берсе юк. Менә монда 1 бар, монда 2 бар. Шулай итеп безнең тигез саны булмаганлыктан монда тагын бер чишелеш бар. Кирәк булса мин сезгә язып бирә алам аны. 1 плюс 5 плюс 2 плюс 4 дип кушам да, монда 6 чыга. Шул ук чишелеш килеп чыга. 7 итеп тәшли алам сезгә аны. Чөнки менә бу урыннарында саннар чыгып калган. Мисалга күз салсак, мисал буенча шишсәк, әлбәттә икенче шишелеш һәм менә бу соңгы шишелеш дөрес була. Әйе. Чөнки безгә мисал бирелгән. Бу мәктәп дәреслегеннән алынган мисал бирелгәч, без мисал буенча шишәбез. Безнең заман кешеләр беләсезме, нәрсә дип әйтә? Безнең заман кешеләре һәм безнең теге балалары булган. Кемнән язасың ул китапларны хәзер? Менә без укыганда барлык китаплар да нормальный иде. Хәзер кем язадыр аны? Хәтта без әти-әниләр моны шиша алмыйбыз дип, менә бу әти-әниләрнең группасындагы чатындагы иң популяр гүзерләре, иң популяр жан кычкырулары. Аңлашылды.
Кем генә язса да инде бу китапны барыбер Айваз сиңа да шишәс түгел, миңа да шишәс түгел, Безнең балаларга балаларга. шишәс. Балалар рәхәтләнеп, менә дигән итеп шишеп бирәләр һәм аларга аңлатырга да кирәк түгел. Алар барысын да белә. Нишләтәсең? Заманалар үзгәрә һәм һәр буынның миңа калса шундый фикере бардыр улыймы? Чөнки безнең әтигәннәр дә безнең китапларны укыганда дәресләрен карап чыкканда шактый үзләренең замандагысы идеальныйрак икәнлеген ассызыклыйлар иде. Әйе, нәкъ шулай. Димәк, безнең 1нче сыйныф математика нәтиҗәләре буенча укучылар командасына да, Айвазга да берәр балл бирелә. Алла. Сәет, сиңа бик зур рәхмәт. Син укучылар командасына 1 балл алып киләсең. Сәйд бүген күп сүзле әле. Бир бишне брат. Әйе. Һәм безнең исәп 1-1. Ә без дәвам итәбез. Һәм безнең 2нче сыйныфта көндәшебез Камил. Миңа әйтмәгәннәр иде булар. Булар махсус шулай эшләгәннәр, әмма теге мәктәптәге иң көчле һәрбер фәннең иң көчле укучыларын сайлап алганнар да, бик җайлы гына әйтәмме? Һәрберсенә берәр шундый кандидат биргәннәр. Ну, брат, сәлам. Оп. Иң көчле дигәннән Айваз мәктәптә укулар ничегрәк иде? Дөресен генә әйтәле безгә. Мин шактый уңышлы укыдым дип саныйм инде үземне. Уңышлы Мин ничек һәм минем кызыл булмаган дипломым аттестат дип атала бит, Мин 5 билгеләрне генә укыдым, ләкин менә 9нчы сыйныфта, мин үзем 9нчы сыйныфка кадәр укып, аннан соң Кливетка киттем. 9нчы сыйныфта минем шуклыгым, мутлыгым дип әйтергә аркасында миңа бер фәннән минем класс җитәкчесе 4 куйган иде. Ул да булса, әле ул теге андый фотошоплыкта түгел, мин чәч ул вакытта безнең Шырда дип әйтегәндә, озын чәч модада. Әлбәттә инде минем дә мода артыннан иярүче егет буларак озын чәч үстерәсе килде. Үстердем миңа укытучы әйтеп торган иде. Садыров кистер, бер әҗерен күрерсең дип күрдем. Дүртле куйдылар миңа. Шуңа күрә бер дүртле белән чыгарга чыктым һәм мәктәпне тәмамлаганда менә шушы дүртле комачаулады миңа. Димәк, сиңа тәртипкә икеле куеп тормаганнар, алгебра өчен 4 куйгандар. Тәртип 5, ә менә алгебра 4. Алгебра 4. Тәртип аркасында. Былай тәртипле идем. Юк, былай тәртипле идем. Мин шок булмадым артык. Аңлашылды. Дип кирип бассыннар бу хроникага, әйме? Чөнки моны бит минем балаларым караячак. Дәвам итәбез. Татар теле. Камил, ничек синең татар теле белән хәлләрен сөйләп китәле безгә? Әйбәт. Яратасыңмы татар телен? Әйе. Ә тагын нинди фәннәрне Ничек яратасың? дигән татар телен хорошо дип әйтте ди. Синеке хорошо Айваз, ә менә Камилнеке әйбәт. Әйбәт, Камил. Күрәсең, ничек татарча матур сөйләшәләр барда. Математиканы яратам. Шуңа күрә дустым сине татар теленә керткәннәр дә инде. Рус телене. Музыканы. Ә татар телен? Татар теле. Ма, Татар телендә ярата. Камил, ә син мәктәптә укудан тыш тагын нәрсәләр белән шөгыльләнәсең? Нинди түгәрәкләргә йөрисең? Монда бит сезнең түгәрәкләр бик күп, шулаймы? Кайларга йөрисең? Шахматы, футбол, робототехника, музыкальный мәктәпкә йөрим. тукта дустым, синең шәхси тормышка вакытың каламы соң? Мондан кадәр түгәрәкләрдән соң. Кала. 5 минут, әйме? Көнгә 5 кенә минут. Балалар барысына да җитешәләр алар Айваз. Безнең вакытта Сезнең вакытта бар идеме менә программирование, робототехника, шахмат бар иде. шахмат. Мин шахматта. Шахматта йөрим. Вот. Син дә йөрдеңме? Шахматта минем первый юношеский разряд. Шулаймы? Шахмат син белән брат әле. Син менә бу юлы җитсәң, реванш ясарбыз шахматлар буенча. Камил, ә музыка мәктәбендә кайсы уен коралында уйныйсың? Фортепиано. Фортепианда уйныйсың? Молодец. Менә заман балаларының мөмкинлекләре бар. Алар фортепианода уйныйлар. Безнең заманда фортепиано максимум виртуаль фортепиано иде. Безнең өйдә антресоль бар, антресольгә басып там уйнатырга иде. Менә балаларга нинди бәхет. Сезнең заманда башка бәхетле мизгилләрдә күп булгандыр Айваз, Сездә шулай юк. бит? Ә сезнең мәктәптә бар идеме түгәрәкләр? Менә безгә Камил сөйләп китте. Нинди генә түгәрәк юк. Сездә нәрсәләр бар? Бар, бездә әлбәттә. Син Шунысын кайда исәп алырга укыдың? кирәк. Мин Тукай язмышым инде, әйме? Мин бит Бәтәш сине теге 2 яшьтән типкәләп җирттеләрме? минем шулай. Туу, минем тәрҗемәи хәлем турында бер ике сүз. Әйе. Тудым мин Казанда. 6 яшьтә кайттык без авылга. Авылда укыдым мин. Мәктәпкә бардым.
Һәм 9-нчы сыйныфка килдем Арчага. Арча шәһәр, ул вакытта шәһәр түгел иде, хәзер шәһәр инде ул вакытта. Шәһәр тибендәге поселок, хәзер шәһәр. Һәм мен шушы төрле мәктәпләрдә йөри, мин ничектер теге классташларым күп дип бер яктан горурлана алам, ләкин менә 9-нчылар белән укып бетердем дип мактана да алмыйм, әйме. Шуңа күрә 9-нчы сыйныф дөресрәге күп вакытымны уздырдым мин авыл мәктәбендә. Авылның да башлангычта укыдым Кышкардан, соң Кышкардан киттем Яңа Кишет мәктәбенә. Бу урта белемне алырга. Анда безнең түгәрәкләрдән бар иде. Түгәрәк күп иде, ләкин мин йөргәннән шахмат, мин йөргәннән театраль түгәрәк, һәм мин йөргәне бию. Марый бию, әле хәтерлим, марый бию өйрәткәннәр иде, шушы марый бию биеп без Арчага барып конкурсларда катнашып, инде бүләкләр дә алган. Димәк, шул вакыттан ук инде син тик тормас, бер юлы берничә төрле шөгыль белән шөгыльләнүче, бөтен җиргә җитә торган Айваз булгансың. Ләкин дискриминация сизәм мин иптәшләр. Дискриминация нидә? Тапшыру алып барганда ул Камилгә тезләнеп, ничек хәлләр? Миңа басып өстән калар иде. Миңа калса монда, әгәр дә без тигез уйныйбыз икән, монда Син анда тезләнеп карарга тиешме? Икесенең берсе яисә миңа да тезләнеп, яисә Камилгә дә. Камил, без бит көчләр тигез безнең, шулай бит? Карыйбыз инде менә хәзер көчләр тигез микән, юк микән? Татар теле. Һәр юлда артык сүзне тап. Минем ишракта артык сүзләр юк. Минем татар телендә, минем татар җөмләләрендә артык сүз букашына була алмый. Хәзер Айваз безгә сүзнең артык була алмаганын аңлатып бирәчәк, шулай бит? Айваз. Шунда ук ручка белән билгеләсәң була, Камил, яме? Ничек уйлыйсың, кайсы сүз монда артык? Алма. Билгеләп куй. Теге Беренче юлдан мәктәптә укыганда кайбер вакытта күзең яхшы күрмәсә, яисә күрсәтмәсәләр, колагың яхшы ишетергә тиеш. Кайбер вакытта менә Камил кебек артык гадел кешеләр үзләренең дөрес җавапларын кычкырып әйтәләр, шул вакытта шау электр баласын. Так. Булды. бирелгән вакыт. Әле сора, беләсеңме? Синең ишетү рецепторлары шуның кадәр көчле булырга тиеш. Сиңа әйткән җавапны укытучы ишетмәскә тиеш. Менә бу бик мөһим сыйфат. Сезнең коммуникация укытучыга барып җитәргә тиеш. Шулай бит? Әйдәгез киттек. Хәзер карыйбыз инде. Камилнең әйткән җавабы барып иреште микән, дөрес микән, юк микән? Димәк, тикшерәбез. Камил, синең җавабың ничек? Бала һәм алма. Молодец, Айваз, синеке ничек? Бала һәм алма. Синеке дә шулай ук дөрес. Икенче сыйныф татар теле нәтиҗәләре буенча Камил укучылар командасына тагын 1 балл алып килә. Айваз шулай ук үзенә 1 балл өсти. Димәк, гомуми исәп 2-гә 2. Айваз, шундый фәнне ишеткәне Менә бармы бу синең? фәндә мин генә түгел, минем чорда укыган күп кенә балалар, үсеп җиткән балалар аптырыйдыр инде. Нинди фән соң? Безнең 3нче сыйныфмы? 3нче сыйныфта әйләнеп тирәк дөнья дигән фән юк иде бугай. Ничек яңгыр? Юк иде, табигать белеме дип атала иде. Табигать белеме хәзер шулай үзгәрттеләр анаймы? Хәзер үзгәрттеләр һәм әйләнә-тирә дөньяда хәзер бик күп төрле әйберләр өйрәнәләр. Анда табигать белеме фәненнән күпкә киңрәк ул. Шуңа күрә мин әлеге сорауга җавап та бирә алмаска мөмкинмен әле. Әйе, син җавап та бирә алмаска мөмкинсең. Менә карап торам, гафу итегез. Үлдерәм инде. Белемнәрне белмим, ләкин мәктәп баласының иң еш очрый торган сыйфатын үземдә инде булдырырга өлгергәнмен, ул да булса бармакларны пастага буяп бетерү. Менә шундый булырга тиеш мәктәп баласы, шулаймы? Тагын бераз утырсаң, әле син кулыңа шпаргалкада яза башларсың мөгаен. Шулай язганың бар идеме мәктәптә? Рус әдәбияты китабының Толстойга мыякласын. Әллә шулай эшләгәнең бар идеме, Айваз? Юк инде, бездә алай эшләми торган идек. Шулай дип ышаныйк. Габдел Җаппар Кандалыйның дәвамнарда бар иде. Шулай идеме? Димәк, без дәвам итәбез һәм безнең көндәшебез Дилбәр исемле кызыбыз. Шулай бит? Дилбәр. Исәнмесез бит. Ничек синең хәлләрең? Әйбәт. Син бу абыйны беләсеңме? Ие. Шулаймы?
исемini Әйе. Былай өзің білесің. Неше соң болады? Қалай көргенің бар сенің? Ул Кырлайда булгай анда. Нишлеп Минем исемim Габдулла. Тукай. Ғабдулла Тукай мен бала. Кырлайда дегеш. Юк, ул Кырлайда булган иде. Қырлайда болған еді. Сіз Қырлайға барғанда. Шулай ма? Юк, безнең авылыбыз Ябаш. Менә күрдегезме? Менә бит. Авылдашлар. Сені авылдашлар аңлашылды. Һәм ул нишләп йөргәнсең анда? Сөйләле безгә шундый кызык. Ул анда, Инде хәлдә күрдем икән сине балалар. Айваз. анда бер белән булган иделәр алар. Яра бер апай димәгәч әйбәт инде. Кызларны чакырган иделәр. Кем җиңә, анда бүләк бирәләр. Аңлашылды. Бер инде чара булгандыр инде. Кыш көне бу? Әле күптән түгеләйме? Күптән түгеләй. Мин уйлаган идем, әллә ул бер абый белән урамнан бара да шунда тагын бер апаны алар күрә. Алай түгел инде? Юк, булмады, Айваз. Юк, минем биография изя. Андый таба алмыйсың, таба алмыйсың. Син просто бик яхшы каплый беләсең бер. Юк, минем менә карасагыз әгәр дә тормыш юлымда минем андый бәйләнерлек бер генә момент та юк. Әлегә. Һәм булмаячак та Алла. Алла бирсә. Димәк, Дилбәр, әйләнә-тирә дөнья рәсемдә күрсәтелгән кешенең эчке органнарының исемнәрен языгыз. Бирелгән вакыт чыкты һәм без дөрес җавапларны тикшерәбез. Әйтеп Күрсәтәбез дип әйтә һәм дә чыгарар бер кеше. Айваз, синең фантазияң бигрәк кешәп эшли индеме? Биремне тулы итеп башкарган вакытта гына тулы бер бал бирәбез. Шуңа күрә Айваз әйдә тикшереп карыйбыз. Синең Так, әйтергәме? әйтеп кит. Баш мие. Бу кайбер кешеләрдә гомумән булмаган орган. Андыйлар белән очрашабыз. Йөрәк бу бары тик күпчелек очракта әниләрдә була торган орган. Әтиләрдә юкмы ни? Әтиләрдә әнә астарак. Бавыр. Аңлашылды. Ризат Рамазанов белән Зинира Рамазановлар язган җыр. Үпкәләр. Үпкәләмә дигән җырны беләсезме сез? Син җырлый да беләсеңме ни, Айваз? Музыкада минем бишле иде. Шулай ук безнең Казанда бер кафе бар икән, мин аптырадым аның исеменә. Ашказан дип атала. Миңа ашказан органын белгән кеше булара. Әйе. Миңа әлеге исем Сәйер тоела. Сезгә дә Сәйер тоела. Менә бу ишәк дип аңладым инде. Без әлбәттә аны теге ваклап караган 12 ишәк дигән вариант та бар иде. Ләкин бу ишәк. Узун вариант ишәк булырга тиеш. Шушы вариантлар минем тагын кирәкме? Нәрсәдер сөйләргә? Юк. Синең вариантларың дөрес түгел. Тукта, ашыкма. Чөнки монда беренчедән бер ишәклекне син билгеләмәгәнсең бөтенләй дә. Тукта, менә монысы 12 ишәк, монысы ишәк булып чыга. Юк, алай да дөрес түгел. Все булды, алай сыгап китә. Сиңа бал юк. Җиңелдең. Дилбәр белән икәү бер көймәдә. Сез бер тирәдә, әйе. Катнашучыларыбызның җаваплары тулы түгел. Шуңа күрә икебезгә дә 0 балл. Икебезгә дә 0 балл. Мәктәптә гадәттә ничек була? Әгәр син белмәсәң, максимум калганнарны белмәүен телисең. Әйтик, мәсәлән, син ниндидер түбән билге аласың икән, башкаларның да. Кайсы вакытта шатланасың? Мәктәптәге отличникның да 5 урынына 3 яки 4 булса, менә монда шатланасың син. Чын күңелдән. Димәк, безнең 3нче сыйныф нәтиҗәләре буенча укучылар командасына да, Айвазга да балл бирелми. Уенның гомуми исәбе 2-гә 2. Дәвам итәбез. Менә шушы урында мин программаны туктатыр идем. Әйе. Ник дигәндә безнең шыр балалары 4нче сыйныфны гомумән укымады. Шуңа күрә әйдәгез. Бу вакытта без сикереп кенә уздык. Монда да сикереп кенә узырга тәкъдим ясыйм. Ләкин сикереп кенә узып булмаячак, чөнки 4нче сыйныфта безнең менә шундый матур кызыбыз Зәринә укый һәм ул бүген биредә безнең белән үзенең белемен сынап караячак. Алай гына да түгел, Айваз, синең дә никадәр белемле булуыңны да тикшерәбез. Шулай бит, Зәринә? Әйе. Ничек синең хәлләрең? Әйдә. Мин шулай утырыйм әле синең кырыгыңа. Айваз абый әйтми, мин алай утырырга ярамый, ләкин шулай да синең кыйнда эшләп. Алай утырырга ярамый, кичкенә каласың. Әйе, кичкенә каласың. Зәринә, синең мәктәптә нинди яраткан дәресләрең бар, фәннәрең бар? Дөресен әйтәлем мәхәл, чынлап. Физкультура. Җыр, физкультура. Әйе. Әйе,
Классика. Бұл классика. Сен бабыны білесің Зарина? Yok. Çünkü o iyi baştan түгіл бейді. Қырлайға қайтқан ет ма сен? Қырлайға қайтқан ет ма? Міне? Міне, қырлайға қойған балалар ғана Иә. біледі сен, шында ғана көргендер. Зарина, мен қазір сеңа бір бирім берем. Сен шоны дұрыс етіп башқарға керек болашақ. Яғни? Демек, 4-ші сынып математика секундlarda күрсәт. 38 минут неше секунд була, һәм 1 сәгать неше секунд була. Я, эшләргә, әйе. Калькулятор кулланырга ярамый. Айваз. Калькулятор дейгіз. Не үшін шулай? Шулай деп сөйлешер еді. Калькулятор, дилектор, калькулятор, трамвай. Қарайлы Айваз, сен мектепте оқығанда калькулятор бар еді ме сол? Бар еді, неше болмасын енді. Біз Қолдан. мұндай шот білән шәрі көбілесіз мәлес. Кім білейін де сені 4-ші сыныпта оқымағансың, секіріп озғансың, бәлки сені заманда калькулятор да болмағандыр. Болды, Зарина, болған деп? Әйе. Болды? Әйе, міне шешіліші де бар. Айваз, біздің уақыт шықты. Yok, bana hemen шыға ма? Сенің де уақытың шыға ма қазір? 2282 оқыға фөйтекіз, бір саныз шығып қалған. Қотлаулы болды ақыры бұл. Дұрысын кірейт әрі. Шақты ғана вәрді менің иммун системасына. 4-ші сыныпта оқымағанлығын. Әлі қойын көрініп тұра сен Yok, емі? dürüstünü etkenen bu büyük vadi bilim. Lekin? Işırakta eytiler bütün ılgılgaçta bala bulup kaldı değil mi? O bilinirge tiyiş, kumlu hayatındagine tügül, emine şuşundu vak, gündelik, belki işiri turgan urunlarda da beytek, değil mi? Çünkü mine bu bütün vadi, bik banal Misal? birimiydi bu. Şuna göre Шуңа да қарамастан шақты уақыт керек болды әлі сен Әйе, эшләргә. әйе. Һәм синең беренче җавабың дөрес тә түгел иде. әйе, шундан соң мен дұрыс түгілігін таптым. Мин еткеш. Аны Мин менә еткеш. Монолизм қошалар шулай тирә торганнар иде, әйме, киләләр дә. Уйлап кара әле дип, әйме, шуңа күрә уйлап карагач, менә, рәхмәт. Димәк, безнең вакыт чыкты һәм без җавапларны тикшерәбез. Айвазның җавабы дөрес, күрәм дөрес санаган. Һәм Заринәнеке дә дөрес. Молодец. Зарина укучылар командасына тагын бер бал алып килә. Айваз, син шулай ук үзеңә тагын бер бал. Садыров гаиләсенә бер бала алып кайтты әйтте. Алып кайта, әйе. Һәм безнең гомуми исәп 3-кә 3 дәвам итәбез. Айваз. Великий и могущий, дип әйтәм әле татарларда. Могущий. Ша хәрефе юк. На уроке русского языка Айваз мы говорим только на русском языке. Извините, пожалуйста. Һәм безнең 5-нче сыйныфта көндәшебез Сәлам. Исминчесене? Кем әйтте безнең рус дәресендә русча. Әле бит дәрескә кермәдек, әле бит тапшыруымынса. Мансур, син 5-нче сыйныфта укыйсың, шулай бит? Әйе. Ничек синең рус теле белән дуслыклар? Син гомумән яратасың мәктәптә укырга? Әйе. Чынлап яратасың әле мәктәптә укырга? Әйе. Шанырлык факт түгел ди. Һәм синең мәктәптән тышта бик күп шөгыльләрең бардыр. Әйе. Кайларга йөрисең, нинди түгәрәкләргә сөйләп кит әле безгә. Футболга йөрим, ул миңа бик ошый. Биергә чуть ли не көн саен йөрим. Биюгәме? Әйе. Футболга караганда күбрәк йөрисең. Әйе. Молодец. Молодец. Шемәсне саңа биергә. Нинди биюләр бийсез? Анда без татар биюне бийбез һәм ярмәк дигән исемле биюне бийбез. Син Казан бию ансамбле йөрисең? Әйе. Сен футболга баргач, шу бию түгәрәгендә өйрәнгән элементларны кулланасыңмы? Гол керткәндә әйтеп, мәсәлән, биеп кертәсең. Бармы шундай? Яисә гол кертсәң, түгәрә. Әйе. Буламы? Сальто, моральто. Юк. Менә шушы көннән башлап шулай эшли башлыйсың инде. Айваз абый әнә ул шулай ук биюгә йөргән, шулай бит. Биюгә һәм шахматка, һәм шуңа күрә шахматның янында биеп утыра торган иде. Шуңа күрә гел биеп утыра ул әнә хәзер. Рус теле биремнәрне сезгә тапшырам һәм сезгә билгеләнгән вакыт эчендә җавап бирергә кирәк булачак. Әйдәгез. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Составьте со словом «земля» два предложения так, чтобы в первом оно было подлежащим, а во втором – обстоятельством. Шәп бирем. Айваз, таныш сүзләр бармы? Бар, земля. Ага. Айваз, как думаешь, что такое обстоятельства? Ты вообще знаешь,
Что это такое? Обстоятельства. Я знаю, что такое подлежащее. Именно подлежащее это сказуемые. Да. А вот обстоятельства. Я знаю песню Про сложные употреблением этого слова. Земля в иллюминаторе. Это не засчитывается? Нет, это не засчитывается. Булды ма әллә? Нет. Иштен генә түзеп куйдың уже, да? Ике җөмлә. Безгә әйтәсеңме аларны? Язып тормыйсыңмы? Извини. Да, можешь язырга. Бирелгән вакыт чыкты, и мы возвращаемся к уроку русского языка. Айваз, как вы справились с заданием? Я надеюсь, справился на отлично. Посмотрим сейчас, давай. Первое Расскажи. предложение. Заданием было то, что слово «земля» должно было употребиться Употребиться в в качестве подлежащего. подлежащего. Первое предложение. Земля была плоской до наших времен. Син буны каян белдең? Что она была плоской? В книгах писали об этом. Земля была плоской. До нашего Согласна. Земля подлежащая. Сказуемая где тут? Была. Все, Да. понятно. Второе предложение. Предложение. На земле живут много сусликов. Да, почему суслики сразу? Чтобы было интереснее. Понятно. Правильно, суслики живут где? На земле. Где, куда, где. Обстоятельства отвечают на вопросы куда, где. Правильно. Айваз 5-нче сыйныфта яхшы укыгансың икән. Рус теле дәресендә. Бу 5-нче сыйныф бит, әйе? Әйе, 5-нче сыйныф. Бу инде өлкән сыйныф. Молодец, Николич. Первое предложение. Люди всего мира копают землю в огородах. Второе предложение. Земля крутится вокруг солнца. И как тут? Земля крутится вокруг солнца, правильно, подлежащая. А в этом предложении земля нәрсә була? Орель Мансуров барды. Деген қоясыз бет тавышын да, именно? Әйе, менә синекен куябыз. Момент. Синекен куябыз как раз. Мансур, әзгенә кичкенә генә хатаң бар синең. Әйдә без болай итәбез. 0,5 балл бирәбез. Директор малай булганга күрә. Яме? Ага, потому что аның яртысы дөрес, Айваз абысы. Яртысы дөрес түгел. Я, ничек сон дөрес. Бер җөмләсен дөрес язган. Бер җөмләсен әзгенә ялгышкан. Шулай бит Мансур. Димәк безнең 5-нче сыйныф нәтиҗәләре буенча кичкенә генә ялгышлык аркасында Мансурга 0,5 балл бирәбез, Айвазга тулы 1 балл бирәбез. Брат, борчылма, безнең мәктәптә укыган бөтен турышлар бизнесмен булып беттеләр. Без депутат. Менә Айваз 5-легә укыган. Шуңа күрә Бизнесмен булып. Җыен кирәкмәгән эштә эшләп. Димәк, безнең 5-нче сыйныф нәтиҗәләре буенча исәп 1-гә 0,5. Уенның гомуми исәбе 4-гә 3,5. Айваз Садыров алда бара. О. Айваз Инглиз теле булмадымы безнең? Юк, инглиз теле булмады. Үмитләнеп килгән идем. География белән ничек синең дуслыклар? География. Мин географияны ярата идем. Монда географик алтамалар, топонимлар юк бит. Юк. Бриз сүзенә аңлатма бирегез. Давай яз син дә яз, яме кыскача гына яз нәрсә икәнлеген. Беләсеңме яз? Ничек? Давай. Аңлатмасын белмим, ничек ул күренә беләм. Ничек ул күренә беләсең? Яса, рәсемен яса. Әйе, рәсемен ясасаң була, укулар беләнме? Һәм безгә аңлатып бирерсең. Димәк, аны ничек анда сезнең дәреслектә шундый рәсем бар идеме? Шуннан истә калган бер инде ул синең. Анда язылган иде бризның нәрсә икәнлеге. 6-нчы сыйныф география биргән вакыт чыкты һәм без җавапларны тикшерәбез. Айваз, синең җавабың бармы? Кыска гына әйтеп җавап бирәм. Диңгездән исүче җил билгеләдем мин аны. Диңгездән генә исүче микән? Уйлап кара әле, Айваз. Су өслегеннән дип әйтик Ну, аңлашылды инде. Су өслегеннән диңгездән кайда таба исә? Ярга таба. Ярга таба.
Һәм ярдан диңгезгә. һәм ярдан диңгезгә дә Менә. исә. Менә иш. Әйе. Менә иш. Көндезге бриз бар һәм төнге бриз бар. Төнге бриз дигән җирдә бар. Менә Төнге бриз. Кем төнге бриз нәкъ менә коры җирдән диңгезгә таба үсә. Булды. Исә. Көндезге бриз диңгездән коры җиргә таба исүче җил. Бик дөрес. Әйдәгез болай. Аяз белән без килешәбез. Аяз, брат. Әйдә болаймы? Мин синең җавабыңның дөрестлегендә, хәтта син аны әйтеп бирмәсәң дә, килештерәчәкмен безнең укытучыны. Син киресенчә бер уртак килешүгә килсәк, синеке дә, минекен дә дөрес дип тапса, менә калса монда һәрбер як та җиңәчәк. Шулай бит? Әйе. Бир кулыңны. Шуңа күрә Аязның җавабы дөрес. Айвазныкы дөресме? Дөрес. Аңлашылды. Димәк, егетләрнең җаваплары дөрес. Шулай итеп, 6нчы сыйныф география биремнәре нәтиҗәләре буенча укучылар командасына Аяз тагын бер балл алып килә һәм Айваз да инде үз-үзенә тагын бер балл алып килә. Үз-үзенә соклана. Дип торам. Уенның гомуми исәбе 5-кә 4,5. Әз генә өстенлек белән Айваз Садыров бүген җиңүче була. Афәрин, котлыйбыз. Чырабыз, менә шундый тәмле бишле. Минем бүген әнинең туган көне. Әйе. Менә кайтып бирерсең инде. Аңа Мәктәптә 5 булдым. яшь тулды бүген. Мәктәптә булдым, 5-кә алдым диярсең. Бик зур рәхмәт. Әйтсәм буламы? Әйе. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт Вәсилә, бик зур рәхмәт Сабантуй журналына. Мондый мөмкинлек биргән өчен, чыннан да бу минем өчен кызыклы, мавыктыргыч, бер төрле сынауда, мәктәп елларын искә төшерүдә һәм шул ук вакытта үземнең мәктәп белемнәремне тикшерүдә иде. Бу менә шушы тапшыруга чакырсалар, шундый мөмкинлек туса, һәрбер кешегә килергә киңәш итәм. Балалар дип әйтү инде сезнең яшьтә миңа калса бик җитди дә түгелдер, егетләр һәм кызлар. Сезгә бик зур рәхмәт, бик матур күңелле генә уйнадык, шулай бит. Сезгә минем кичкенә генә киңәш бар. Менә хәзер сезнең иң матур, иң күңелле чакларыгыз. Мәктәптә укыйсыз, белем аласыз. Иң беренче киңәшем, һәр вакытта да менә шундый акыллы, белемгә омтылучан булып калыгыз. Безнең телебездә аралашып, безнең телебезне үстереп, алга таба безнең татар теленең киләчәге булыгыз. Һәм әле шуңа өстәп шуны әйтәсе килә, әлбәттә инде мәктәп, ул күңелле чор, мәктәпнең уку чоры бар, аннан тыш бар әле ниндидер теге дөнья өйрәнү чоры. Шуңа күрә уку белән беррәттән дөньяны өйрәнегез, кызыклы мавыгылар үзегездә булдырыгыз. Сезнең әле барысы да алда иң кызыклы, иң күңелле вакытлар. Шуңа күрә барыгызга да уңышлар, барыгыз да молодцы. Рәхмәт, Бигер.